Hayırlı gün. Biz bugün Urazovka avылында һәм аның моторлығына біраз гына хозурланып алдык әле. Дөрестән дә сокланырлык авыл, бай тарихлы авыл. Аның тарихы 16 гасырдан ук башлана. Уразовка дигән исеме шушы якларга килеп төпләнгән Уразай исемле морза исеменнән килеп чыккан, шул исемнән алынган дип исәпләнә. Күпчелек фаразлар нәкъ менә шуңа, шул Уразайга тукталалар. Бу авылга инде ничек кенә бай тарихлы булмасын, без тиз генә тукталып, караш ташлап алырбыз да, алга таба кузгалырбыз, чөнки безне бүген бик зур сәфәр көтә, узун юллар көтә. Чөнки Уразовка урнашкан Краснооктябрьский районда тагын бик күп тарихи урыннарыбыз бар. Иң беренче чиратта ул күренекле шәхесләребез, татар җыр сәнгатен нәкъ менә сәнгать иткән олпат шәхесләребез Рәшит Вахапов һәм Хәйдәр Бигишевның туган авыллары. Аларга да кирип чыгачакбыз һәм алар белән генә тукталып та калмаячакбыз әле. Шуңа күрә сүзебезне озакка сузмыйча юлга кузгалабыз, ә сез безнең арттан өлгереп барырга тырышыгыз бүген. Алдагы тапшыруларның берсендә без Нижгар төбәгендә 1929 елда татар районы оештырылганы һәм аның үзәге Кочка-Пожарки авылында урнашуы турында әйткән идек. 1932 елда барлык татар авылларын берләштергән ул районның үзәге нәкъ менә шушы Уразовкага күчерелә инде. Безнең Нижгар өлкәсендә компактны проживать торган татарлар 34 авыл. Безнең Красный Октябрь районында 17 авылыбыз бар. Кайсыларында бүген кешеләр тора. Безнең районда 7000 ярым өстенә татар халкы яши бездә. Безнең авылларда безнең районыбызның 30% рус халкы, 70% примерно татар халкы. Дуслыкта, татулыкта бергә үзебезнең традицияларны саклап, үз традицияларыбызның бүтән бәйрәмнәрен уздырырга тырышып эшлибез. Район картасына карап озак сайлана торгач, бер көн эчендә районның мөмкин кадәр күбрәк авылларын әйләнеп чыгарга булдык. Сәфәребезнең беренче тукталышы Рәшит Вахаповның туган авылы Актук. Бу авыл электән башка йомышлы татар авыллары арасында аерым дәрәҗәдә торган һәм барлык эчке мәсьәләләрен дә, хәрби эшләрне дә үзе мөстәкыйль хәл иткән. Исәнмесез? Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллага шөкер. Рәшит Вахаповның туган авылы дигәч, моннан инде без читләтеп узалмадык. Актук авылының тарихыннан башлыйк. Иң әүвәл кайчангарак барып тоташаның килеп чыккан вакытлары? Актук авылы безнең якларда иң тарихлы, иң карт авыл дисәк тә ярый. Аның башлыгы килә 16 гасырның ахырында, 17 гасырның башлыгы белән. Беренче авылның исме ул Актук түгел, Яңапар дигән, аның Яңапар дип авылны йөрткәннәр. Соңгыдан инде Актук исме бирелгән, ул исем бирелгән авылның беренче башлаучы кешенең исме буенча. Бер ничә ел элек яшь малайлар тарихның архивлар күтәргәч эзләп чыгарганнар, кем булган беренче авылның башлаучылары, кемнән шул төп киткән. Эзләп чыгардылар, бик кызыклы шундый фикер. Иң беренче авылның башлаучы Мамедилей Актуков дип бери ул архивлар буенча, ул Рәшит Вахаповның төп бабакасы булып чыккан. Бу шәҗәрә шул Рәшит Вахаповның шәҗәрәсе шул чорда бар икән. Әйе. Иң беренчеләр, иң беренче кешеләр, Актук кешеләре Рәшит Вахаповның төп бабайлары булып чыга. Рәшит Вахаповның бүгенге көндә нинди мирасы бар бу авылда? Менә шушы урында йөргән, менә монда җырлаган дип әйтә торган урыннары. Андый урын табарга бүген авыр. Рәшит Вахаповның
Тормыш жолы бик еңел булмаган. Тагында әтик аның атасыныкы, аның бабасыныкы тагын авыррак булып чыккан. Авылда булган 3 мәчет. Бер мәчетнең мулласы булган аның атасы Абдулвагап Хайретдинов. Хайретдин улы мәчетне национализировать итәләр, мәчеттән эшлиләр клуб. Кызыгынәстә, аннан инде бөек җырчы булгач, туган авылына кайткач, атасының мәчет винасында ул җырлаган, концерт биргән. Ызбасын шулай ук зор ызба булган, күп планнары, ызбаны шулай ук национализировать итәләр. 37 елны аның атасын аталар. Атасын да, и бабасын да Лытфулла Шарипжанов аларны аталар. Шуның арты инде төпләре, Актукта төпләре өзелеп калган шикелле була. Сәфәребезне дәвам итәбез, кадерле дуслар. Без хәзер Суык су дигән авылга юнәләбез. Русча атамасы Ключище. Шулай ук кызыклы тарихлы авыл, аңа нигез салыну вакытларын бераз гына үзгәлекләр белән төрлечә билгелиләр. 1643 елда бу якларда йомышлы татарларга бүләк буларак награда дип әйтәбез инде бу очракта, яхшы хезмәт өчен бирелгән җирләрдә теркәлгән. Һәм шулай ук инде Ключищеның үзенә килеп утырулары 1647 елда булган дигән мәгълүмат та бар. Шуңа күрә инде алай зур аерма булмагач, аны гомумиләштереп 17 гасырның икенче чирегендә нигез салган авыл дип әйтә алабыз. Шунысы кызык, 1648 елда шушы Суык су авылыннан 200 йомышлы татар, бу инде хәрби хезмәттәге кешеләр булса кирәк, Сембер сызыгына күчереләләр, шунда чыгып китәләр һәм анда Тагай дигән шәһәргә нигез салалар. Ул шәһәр бүгенге көндә Ульян өлкәсенә кирип калган. 200 кеше ул вакытта ук инде авылдан китерлек булгач, нинди зурлыктагы авыл икәнлеген күз алдына китерәсездер дип уйлыйм. Мәчете тарихы шулай ук кызык. Бу Нижгар өлкәсендәге иң борынгы мәчетләрнең берсе булырга да мөмкин, чөнки аның документларга керүе 1706 елда ук булган. Ә менә 1790 елда Суык су авылында 1261 кеше яшәгәне билгеле. Без хәзер Суык су авылының хәзерге көндәге мәчетенә юнәләбез, чөнки анда безне кызыксындырган бик кыйммәтле бер экспонат саклана. Бүгенге тапшыруда 5 минут сайын яңа авылга килеп чыгып торсак та, бу сәфәрне зур уртак тарихы булган авылларны барлау дип кабул итегез. Мәсәлән, 1660 елда шушы Актук, Уразовка, Ключище һәм башка авыллар халкының урман сорап патшага мөрәҗәгать иткәннәре билгеле. Ул урман йомышлы татарларга 1609-1611 елларда Смоленск шәһәрен поляклардан саклап сугышканнары өчен вәгъдә ителгән була. Урман бирелә, чөнки татарларның хәрби казанышларын хөкүмәт югары бәяли. Мондый дәрәҗә башка вакытта да үзен сиздерә һәм әлеге авыллар бай яшәп, иң югары даирәләрдә сүзе үтә торган булалар. Моның бер дәлиленә күз салыйк. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin 3. halife Osman radıyallahu anh üç kolu bilen yazgan 4 Kur'an-ı Kerim. Kufiçiski Kur'an-ı Kerim deyip ettiler, bu kufiçiski yazma bilen yazgan. Yani harakeleri yok. Bunu bir sirek kişi okuyalar. Bizge kimden gene gelmedi. Livya'dan da geldiler. Bizim bir şimdi tanışabız, okumaşabız var indi. Şeyh Abdullah o da okuyalmadı. Bunu yazganlardı. Hem de ana edeler indi. Bunu Peterburg'da 1905 yılda Patşanın prikazı bilen indi bakşul mene kısira kopya işlegenler. Şulardan iline dene çıkan bu kitap, 50 dene deyip tane söylegenler de o iken 51'ini çıkarganlar. Yani bayağı aytıp uzganımsa birincisin Profesör Pisarov işlegen de anın mene bu titulni elisi de başkarak di. Mene bakşul mene biti üzgerek di anın. İkem de tışı üzgerek di anın. Üzgeli içerek işlegen dedi. Olan öyle tapkan koyandır izlep tapkan da şunu işletip hazır bizge indi ikinci kitabımızda da getire. İnşallah Ramazan Şerif ayına kadar keçelerge yetkizermen dedi. Peterburgda махсус бастырылган 51 Qur'anның берсе татар авылында булуда күп әйберне ачыклый миңа калса. Ул да бирегә очраклы рәвештә кайтмаган, авыл халкының беренче бөтен дөнья сугышында кылган батырлыклары өчен бүләк ителгән. Yani bu indi bana
Менә бу менә серийнек бу бите бу үзгә әйтегенекеләрдә менә монардан үзгә, менә булар демәк, менә буларга бакканда менә. Бу менә махсус бу таушалган, бу селкетердә дә булмаган. Специальный Япониядән китергәннәр шундый сетка, бәрәбәс кебек ни. Анарга бу Коръәннең битен сылаганнар, һәм дә аны юганнар ванныйда. Шуннан соң инде махсус менә шундый бит, шундый форматта кагыз алып, аларны сылап менә безгә битен биткә тутырып китерделәр. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Бу менә штейх пунктирлар. Бу инде билгеле Осман радиаллаху анха шушы Коръәнне мәчеттә укыган вакытта менә күрәсез менә ул штейх пунктирлар. Менә башлар, менә кругы менә һәр битендә ул бар. Башын чабып өзәләрдә дошманнар, һәм дә аның каны шушы Коръәннең Кәримнең битләренә эләгә, ә бездә кан тирәсә тахарат үзәл һәм харам. Харам булгач алар нишедер? Бу битләрен, читләрен менә шулай һәр битне кисеп, менә булар менә күрәсез, менә ничек монда кискәннәр менә. Менә шуларны кисеп, менә бу штрих пунктир, менә шушы Коръәннең оригиналның кискән эзләре. Теге 4-нең берсенең. Кайсы вот менә шушы менә куланы безләргә үрнәк өчен менә аларны менә ничек аның кисеп эшләгәннәре менә башларны барсында безләргә инде менә аңгартып калдырдылар алар. Иншаллах менә шушы инде менә Коръән-и Кәрим бездә ничек бу зур байлык бездә саклана. Әлеге бәхәсез Коръәннең сакланып калган башка басмалары төрле илләрнең дәүләт музейларында, китапханәләрендә саклана. Һәм бары тик Суыксу авылында гына ул ничек авыл мәхәлләсенә бүләк ителгән булса, шулай саклана да. Бу Коръәнгә реставрация ясатучы да шушы авыл кешесе. Әлеге Коръәнне ышанычлы кулларда дип, тыныч күңел белән Хәйдәр Бигишевнең туган авылына юнәләбез. Сәфәребезне дәвам итәбез. Инде Шүмбәли авылына килеп җиттек. Бу авылны Изге Ай дигән заманында бик популяр булган төркемнең җырларыннан да ишетә беләсездер, ләкин мин гомерем буе шушы авыл исемен Шынвәли дип җырлыйлар дип уйлап йөри идем. Менә монда килгәч кенә ниһаять белдем, Шүмбәли дигән җыр икән, Шүмбәли дигән авыл турындагы җыр икән ул. Бу авыл 1647 елда нигез салынган авыл булып санала. Заманында гөрләп торган авыл бу, ләкин инде аны бүгенге көндә дә гөрләми дип әйтеп булмый. Йортлары матур, күркәм. Һәм кайсы бер саннарга килсәк, әйтик 1923 елда Шүмбәли авылында 5000-нән артык кеше яшәгән. Ә менә бүгенгесе көндә шушы авылда 380 тирәсе кеше яши. Карап торышка бер дә алай дип әйтә торган түгел. Менә без хәзер инде үзәк урамнан да төштек. Күпме йортларны күрдек, берсе дә ташландык йортка ошамаган. Ләкин менә бу урамда, менә машина торган якны гына карасагыз да, менә бер ызба, менә икенче ызба аның артында. Аларында кеше яши. Ә менә бу урам буенча ике яклап карап менсәгез дә, бу йортлар барысы да буш тора. Хәзергесе вакытта. Аны инде шамаларга була. Капка төбендә бернинди эз дә юк. Капкаларында йозак. Ләкин авылны ташландык дип әйтеп булмый, чөнки булар барысы да мәскәүчеләрнең йортлары. Ягъни Мәскәүгә барып эшләүчеләр, ә инде яз җиткәч, җәй айлары җитә башлагач, авыл янәдән җанлана һәм барлык шушы йортларга да, шушы ызбаларга да, бу якча әйтеп әйтсәк инде, халык кайта үз нигезләрен ташламый. Шуңа күрә дә алар бүгенге көндә дә ямьле булып, инде матур булып безне каршы алып торалар. Шуңа күрә бу урында теге авыл бетә, авылны ташлап китәләр дип әйтергә әле бердә ашыгырга ярамый. Авыл тарихын барлый торгач, шунысы ачыкланды, Шынвәли дигән атама да дөрес, урынлы икән. Беренчедән бу атаманың килеп чыгышы авылның риваятендә сакланып калган. Имеш, бу урынга беренче булып Вәли исемле кеше килгән дә, аңа иптәшләре Шынвәли дип дәшкәннәр. Икенчедән 18-19 гасырга караган кайбер документларда авыл исеме Шинбали дип язылган. Шулай булгач, Шынвәли җыры юкка җырланмаган, авылның даны юкка яңгырамаган. Авылларның тарихы матур. Бүгенгесе генә бераз эшне пошыра. Авыллар тиз кичерә дип әйтеп буламы? Менә шул вакытта 2000 иде, хәзер 1000 ярым багына калды дип бик зур икимүләр шамалар буламы?
bik tüys geçireyu formatı yoktur. Ну, tendенция var. Tendенция geçireyüge, ezeyüge halk sanı var. Başka avullarını da alsak, bir rayonda bitindi mesela. Neyme? Tatar avulları var, Rus avulları var. Ne Tatar avulları gına Moskova yağına kubrak giteme. Eller umumen bu yaklar için, bu ülke için has ayırma. А в основном Москве ягына ките татар халкы. Рус халкы ките Нижний Новгородка, Кстовага, шынды шәһәрләргә тартылалар. Мәскәү ягына тартыла основном татар. Русларның китүе Мәскәүгә аз. Сәфәребезнең төп юнәлешеннән бераз читкә китеп, Куй суы дигән авылга юнәләбез. Бу якларда Куй сарык дигән сүз. Ягъни авыл атамасыннан әлеге җирләрнең сарык көтүлекләре буларак кулланылганлыгын фаразларга мөмкин. Ләкин бу бары тик төбәкнең гомуми тарихыннан чыгып фикер йөртү генә. Әлеге авылга килүебезнең сәбәбе тирә-якта бик данлыклы Садык абзый йорты яки Куйсу абзый йорты. Кыскача гына аңлатып узам, бу йорт элеккеге мәдрәсә бинасы. Садык абзый шушы мәдрәсәне оештырган укымышлы, дәрәҗәле мөгаллим, суфый. Үзе исән вакытта да вафатыннан соң да бу йорттан кеше өзелмәгән. Бүгенге көндә дә Садык абзый йорты бу як халкының күз карасыдай саклый торган, килеп дугалар укып, күңел тынычлыгы табып кайтып китә торган урыны. Екатерина II вакытында татарская диаспора, шоңделекке татарлар бит Ленинградта кеп торган. Вот, аларның не буенча по челобитиям мененде ниттер өчен. Алар язганнар шул что мәдрәсә ачарга. Вот ал рөхсәт бергән мәдрәсәне монда ачарга менә бу йортта. Шушы территорияда дип әйтик. Да, бу менә бу йорт менә шул йортта как раз шунда шәкертләрне кичкенәдән бер укытканнар. Вот. Анда укытканнар ачылган 1775-77 шул вакытларда. Вот Бикини Бабакай булган, Бикини Бабакай как раз шул ниләрне ача инде. Шул көннән 200 елдан артык вакыт узса да, бүгенге көндә мәдрәсә бинасы кирпеч белән тышланса да, аның борынгы бурасы исән. Бу йортка мәчетләрне япкан чорларда да кул күтәрергә базмаганнар. Монда бит инде Садык абзыйдан соң аның нәселенең менә кеше килеп, аларга киңәш биреп, нәрсәдер өшкөреп дигән әйбер түгел бит инде. Юк. Без как бы беләсең, хәзрәтем, без бу йортны мин алдардан 2005 елны обложил кирпич белән со всех сторон, только теге ягына ол тоже все равно внутри. Вот алан калдырдык, из-за того, что и без мин просто все время как бы, хотя мында турдым, как бы, знаешь, аңғармадым. Качан итерге, мында мин думал, мені гарбәрәләр кауса. Испугались, қорқындылар, что бу йортны сүтәбез дип. Сез түзәтергә тотынгач. Алар думали, что килдә яшьләр, и тотыну, 2005 елны шул мин иттем икән соны күтәрдем, китәрдек. И вот дөньяны мин думал, хәзер мине итәләр, шунда кенилар яткыр. Шул хәллек ни иде, народный ни. Вот и 90 елларда шул безнең әти белән әнибез үлгәч, тур шундый вакыт келектек. Потому что халык бик каты. Так вот, близко помните. Йортка тидертмәскә дип инде. Да, yapmaska. Киләләр yapmagыз. Ләрсә булса да yapmagыз. Садык абзый Хаманың хикмәтле хәлләре турында озак сөйләргә булыр иде, әмма безне чираттагы авыл көтә. Дөресен әйтик, Мәдәнәгә кереп барганда без мондый манзарага әзер түгел идек. Меценат Фаиз Гыйльманов төзеткән Рәшидә мәчете безне тышкы кыяфәте белән дә, эчке бизәлеше белән дә таң калдырды. Мәчет комплексында искиткеч бай туган якны өйрәнү музее урнашу безне бөтенләй аяктан йыкты.
Шулай да биредәге мәгълүматны барлап карыйк. Мәдәнә авылының исеме килеп чыгышы кызыксындыра. Иң беренче чиратта бу инде медианы русчасы мед сүзе күренеп тора. Андый-мондый бакыр рудниклары булмагандыр бу. Юк, юк. Мәдәнәнең авылының исеме бер исемле елгадан алынган дип әйтелә. Чөнки ул урнашкан Мәдәнә елгасы буенда. Беренче аның турыда архивный документларда 1647 елдагы архивный документларда язылган. Бүгенге көнгә. Бәлки бардыр иртәрәк вакытларда кагызлар, кадерле архивларда. Монда нигез салганнар служивые татары дибез инде без русча әйткәндә аларны патша үзе яллый булган шул рус хөкүмәтенең границаларын сакларга. Кемнәрдән саклаган алар бу? Алар саклаганнар бу якларга бик еш кына, бигрәк тә язбашы җәйләр җиткәч, Нагай ханнары монда һөҗүм итә булганнар. Алар монда үзләренең хайваннарын китереп, зур станнар эшләп, шунда җәйләрне үткәрә булганнар. Рус авылларына, рус шәһәрләренә һөҗүм итә булганнар. Менә шуннардан, значит, безнең бу җирләрдә Припьяне дигән җирләр дибез инде. Пьяна елгасы буенча татар авыллары барлыкка килә. Аларны инде кайсыларын әйтеп була торган? Барысы да мондагы татар авыллары барысы да йомышлы татар авыллары. Да, алар барда йомышлы татар авыллары. Әйтеп үтәргә кирәк, менә бу шул бүтән татар авыллары арасыннан Мәдәнә авылы иң яшь авыл дип әйтергә була инде. Ул иң соңгы килеп урнашкан монда служивый татарлар. Мәдәнәдә бүгенге сәфәребезгә кергән авыллар тарихын берләштереп, тагын шунысын әйтү мөһим. Әйе, бу авылларга төрле чорда, төрле җирлектән килгән татарлар нигез салганнар. Әмма ул авыллар барысы да үзара төп юлдан тыш басу юллары белән дә ялганып беткәннәр. Турыдан барганда авыл белән авыл арасы 10 чакрымнан артыкка чыкмый биредә. Авыллар арасында электән сәүдә эшләре җайга салынган, туганлашу күркәм гамәл саналган. Шуңа да аларның тарихларын уртак дип әйтер нигез бар. Нәкъ менә Нижгар өлкәсеннән заманында Финляндиягә күчеп киткәннәре билгеле татарларның бу турыда инде мәгълүмат бар музейда. Мин әйтеп үткәрдем инде Мәдәнә авылының тарихын сөйләгәндә. Безнең яктагы кешеләр, авылларда кешеләр күп булгач, алар китеп якта эш эзләгәннәр. Польшаны авызга алып үткәрдем, мин Польшага тәкле җиткәннәр дип. Әйтергә кирәк, безнең яктагы бик күп халык Санкт-Петербургта барып эшли булганнар. Санкт-Петербургтан Финляндиягә ерак түгел, Финское княжество ул вакытта без барыбыз да беләбез. Тарихтан Российская империяга керә булган, то есть границалар юк, и алар анда сәүдә белән йөргәннәр. Безнең татар халкы революциядан соң, качан революция барлыкка булгач инде, анда алар күбесе сәүдәгәрләр булалар, бай кешеләр. Безнең яңа Россиядагы хәлләрне күргәч, ишеткәч, военный коммунизм анда дигән нәрсәләрне, национализация, ниләрне ишкәч, алар уйлыйлар да, анда калырга мәҗбүр булалар да. Алар анда калалар. Аларның ул вакытта инде анда күрәсен була үзләренең кибетләре, тора торган йортлары, алар калалар анда. Менә сезгә бер көнлек сәфәр һәм бер тапшыруга сыйдыра алган кадәр тарих. Йөрү күбрәк булган сайын тапшыру вакыты кысанлана гына. Шулай булса да сыйдырмый хәлебез юк, чөнки бу сезонда безгә башка төбәкләрдәге татар авыллары тарихын барлау да мәслихәт. Бу авылларга без иркенләп, тәфсилләп эшләр өчен тагын бер кат әйләнеп кайтачакбыз әле, Алла бирсә. Бүгенге озын, озак, әмма эчтәлекле сәфәребез кызганычка каршы ахырына якынлашты. Инде көн кичкә авышты һәм сезнең белән саубуллашуны без Мәдәнә авылында, аның
Ойруша да иштелекле туган якны өйрәнү музейында гына яздырырга мәҗбүрбез. Бүгенге тапшырулар, бүгенге сәфәрләребез дөресрәге, тукталуларыбыз, алар татарча әйткәндә галопом по Европам булды. Әмма сез безнең арттан өлгереп баргансыздыр, һәм без сезгә бу авылларның үзенчәлекләрен җиткерә алганбыздыр дигән өметтә калабыз. Киләсе атнада Нижгар ягында кабаттан очрашканга кадәр.